Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның мөһим темалары хакында. Бәйрәм алдыннан пенсионер хатын кызның кәефен төшергәннәр. Газель йөртүчегә зорланып, ул безнең кайнар элемтәгә шылтыратты. Мизгел җыр һәм бию театры җитәкчесе Нәфисә Әхмәтшина ел хатын кызы дип танылды. Республика күләм бәйгедә җиңгән шәһәрдәшебез белән Ләйсән Ханова очрашты. Хатын кызлар өчен иң яхшы бүләк үзең ясаган бүләк. Аны ничек иҗат итәргә Гүзәл Шихапова өйрәнеп кайтты. 8 мартка бүләк бәйрәм көнендә Чолы ТВ каналында «Будь здоров» тапшыруы яңа форматта чыгачак. Сара Садыкова исемендәге концертлар залына бүген мактауга лаек гүзәл затлар җыелды. Олар арасында хезмәт ветераннары, күп балалы аналар, КАМАЗ хезмәткәрләре. Халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан уларны шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Наил Мәхдиев кутлады. Заболоцкилар гаиләсенә ана капиталы тапшырдылар. Олар 25 меңенче күп балалы гаилә булганнар. Кутлаулардан соң бәйрәм концерт белән дәвам итте. Бүген шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Наил Мәхдиев ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсендә дә булды. Ул пациент һәм табибларны якынлашып килүче 8 март белән тәбрикләде. Үзәктәге яңа технологияләр белән танышты, хезмәт күрсәтү сыйфатына бәя бирде. Наступающим праздником дня 8 марта. Здоровья вам, выдержки, терпения, выздоравливания. Спасибо, конечно, только так. С ним, с их помощью, только так. Только вперед. Только вперед, только вперед. Бу сөйгә имгәнеп 8 март бәйрәмен хастаханәдә каршы алырга мәҗбүр булган шәһәрдәшне бүген башкарма комитет җитәкчесе үзе котлады. Наил Мәхдиев әлеге вазифасында беренче тапкыр ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсе эшчәнлеге белән якыннан танышты. Табиблар үзәктәге яңа технологияләр турында сөйләде, проблемалар белән уртаклашты. Хастаханә белгечләре социаль хезмәтләр белән тыгыз бәйләнеш булдыруда ярдәм сорады. Мы двух бабушек. Без ике әбине хастаханәдә 3 ел яшәтергә мәҗбүр булдык. Аларны терелгәч тә беркем дә алып китмәде. Алар вафат булгач үзебез җирләдек. Хәзер безнең үзебезнең социаль хезмәтебез инде 3 ел эшли. Бу вакыт эчендә унлап кешегә паспортлар, медицина полислары ясаттык. Йортсызларны перекрестокка урнаштырдык. Әмма безгә шәһәрдәге социаль хезмәтләрнең ярдәме кирәк. Остан башлана подводанима. Сразу мында аппаратура, РМТлар бөтен эшләп тора, менә каталкага салалар, как бала сыман җиртәләр. Үзәктә логистика яхшы үсеш алган, шуңа күрә бирдә пациентлар чират көтеп интекми. Хастаханә Чаллыдан кула барлыгы 11 районга хезмәт күрсәтә. Через больницу проходит. Хастаханә 100 меңнән артык кешегә хезмәт күрсәтә. Алар югары технологияле ярдәм ала. Ярдәм Европа стандартлары дәрәҗәсендә. Бүген без моның шулай икәнен үзебездә күреп ышандык. БСМП хезмәткәрләренең 80%-тан артыгы хатын-кызлар. Бәйрәм көннәрендә бирдә гадәти эш режимы. Кизү турылар графигын бернинди бәйрәмнәрдә гамәлдән чыгара алмый. Ләйсән Ханова, Максим Орлов, яңалыклар. Чираттагы сюжетыбыз герое пенсионер хатын-кызның бәйрәм алдыннан кәефен төшергәннәр. Елларга җитешеп, ул безне кайнар элемтәгә шылтыратты. Проездноны күрсәткән өчен 12 маршрут газелен йөртүче аңа тупас сүзләр әйткән. Тулырак алдагы сюжетта. Иртән җылавын битендә, җылап йөрдем эшләгән вакытта да. Шәһәрдәшебез газель йөртүчеләр аны танырлар дип куркам. Шуңа күрә йөзен күрсәтмәүебезне сорады. Күз яшьләре аша үзе белән булган хәлне искә төшерә. 097 дәүләт номерлы 12 маршрут газелен йөртүче пассажирлар алдында аңа сүгенү сүзләре белән кычкыра. Картамны бирдем инде. То бер картыма карый, то миңа карый. Нигә мин сезне ташып йөргә тиеш? Иртәнге 5тән мин сезне ташыр өчен монда йөрим что ли? Сез на хлебнике дип миңа шундый. Сезгә ди пенсия бирелгән бит ди. Нигә ди өйдә утырмыйсыз ди. Өйдә утырасыз килмәсә җыю җирегез дип миңа инде. Пенсионерларга карата шундый нәфрәтнең сәбәбе транспорт карталарында. Проездной буенча бер тапкыр йөрү бәясе 2 сум. Кайбер пенсионерлар газель йөртүчеләрдә ризасызлык тудырмас өчен ярты ел хакын түли. Әлеге ханым пассажирлар яклап бер сүз әйтмәде башына. Газель йөртүчеләрнең исә үз фикере. Кайчак пассажирлар үзләре безне тупас булырга этәрә диялар. Пенсионерларны без рәнҗетмибез, әмма яшьләр ачуны чыгара кайчак. Салонга килеп керәләр көяз булып, туннан, алтыннан транспорт карталарын бирәләр. Каян аларда проездной? Виктор Мавков 12 маршрут хуҗасы. Ул сюжетыбыз герой сөйләгән йөртүчене яхшы белән ди. Картларны бер кайчанда рәнҗетмим дип ышандырам. Шулай да бер тапкыр картасын сузган пенсионерның кулына суккан өчен шелтә алганлыгын исенә төшерде.
Он готов на очную ставку, вы слышали, да, без проблем. Ул әлеге пенсионер белән очрашырга каршы түгел, аларны да аңларга була. Акча эшләргә чыгалар бит. Кайчак салонда 8-10 кеше бара. Барысының да транспорт картасы. Кайчак теркәү өчен проезднойларны безгә бирмиләр дә. Улы кешегә хөрмәт белән карау дигән әйбер дә бар бит әле. Өстәвенә транспорт картасын бушлай бирмиләр. Еш кына руль артында утыручылар бу хакта оныта. Лилия Хәбибҗанова, Гөлназ Хәсәнова, Яңалыклар. Шолы ТВ каналының койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Мизгел җыр һәм бию театры җитәкчесе Нәфисә Әхмәтшина ел хатын-кызы исеменә лаек булды. Республика күләм үткәрелүче мәртәбәле бәйгенең финалы кичә Пирамида үзәгендә булды. Шәһәрдәшебез мәдәният һәм рухият номинациясендә җиңеп чыкты. Ел хатын-кызы белән бүген безнең иҗат төркеме очрашты. Нәфисә Әхмәтшина бүген инде эш урынында. Ул Мизгел җыр һәм бию театры җитәкчесе, 4-нче музыка мәктәбе директоры. Кичә шәһәрдәшебезнең хезмәтен республика күләмендә бәяләделәр. Ул ел хатын-кызы бәйгесендә мәдәният һәм рухият номинациясендә бүләкләнде. 400-дән артык кеше арасыннан мәртәбәле жюри мәдәният үсешенә үзеннән зур өлеш керткән Нәфисә Исхаковнага өстенлек бирде. Ну, представьте, зал столько женщин. Күз алдыгызга китерегез, зал тулы хатын-кызлар һәм кинәт мине мәдәният һәм рухият номинациясендә җиңүче дип игълан ителәр. Әлбәттә, шатлык хисләре ташып чыкты. Мине бәйләгәннәре өчен, хезмәтемне күргәннәре өчен, әмма барыннан да ныграк сөендергәне мине яраткан укучым игълан итте. Бәйгене Нәфисә Әхмәтшинаның укучысы Розил Гатин алып бара. Гомумән мизгелнең 2 дистәл эшчәнлеге дәвамында бирдә бик күп якты йолдызлар кабынган. Альбина Апанаева, Фәрит Фәзрахманов һәм башка мизгелләрне татар эстрадасында яхшы беләләр. Театрның изге җир дип аталган җыры инде Татарстан гимнына әверелергә өлгерде. У нас была встреча с Зилей Архимьяновной. Без Зилә Валиева белән очрашкан идек. Ул миңа бу җыр Татарстанның визит карточкасы дигән фикерен җиткерде. Шуңа күрә мин эшчәнлегемне алга таба да шул ук рухта дәвам итәчәкмен. Эшләргә менә шундый шедеврлар иҗат итәргә. Нәфисә Әхмәтшина 8 мартның күтәренке рух белән каршылый. Нәкъ быел бәйгедә җиңү аның өчен аеруча истәлекле. Чөнки мизгел оешуга быел 20 ел тула. Бу исә бик күп кыз һәм малайларны зур сәхнәгә чыгарган остаз өчен иң мөһим вакыйгаларның берсе. Ләйсән Ханова, Максим Орлов, Яңалыклар. Гадәттә хатын-кызлар турында нечкә күңелле, яклауга мохтаҗ дип уйларга күнеккән. Әмма араларында кабатланмас батырлык күрсәткәннәре дә бар. Аларның берсе Чаллыда гомер кичерүче Мәрьям Ибраһимова. Бөек Ватан сугышы вакытында ул зенитче булып илне дошманнардан саклый. Халыкара хатын-кызлар бәйрәме белән котлауга беренче чиратта әлбәттә ул лаек. Ветеран белән Айгөл Юнусова очрашты. Таиф бабай белән Мәрьям әби яңа гына укудан һәм эштән кайтканнан уклары Рәмис һәм кызлары Зөлфидә белән көндезге аш ашый. Балалары әйтүенчә, картлар һәрвакыт күтәренке кәефтә, елмаеп, көлеп яшиләр. Сугыш чоры буыны диярлек тә түгел. Утыр шунда, утыр. Гаилә инде ярты гасырдан артык бергә, ләкин Таиф бабай сөйгәннең сугыш турында сөйләвен күз яшьләрсез тыңлый алмый. Мәрьям апа зенитче. Әтисе карт, энеләре бик кечкенә булганлыктан 19 яшендә аның үзен сугышка алалар. 1942 елда Мәрьям Ибраһимова Серпуховда өйрәнүләрдә катнаша. Аннары 3-нче Украина фронтының 385-нче зенит артиллерия полкында хезмәт куя. Үзе сыман яшь зенитчылар үлеме аеруча хәтерендә уелып калган. Күрдек, үзебез кебек кызлар бөтен расчеты белән, расчетта 5 кешегә инде үлеп калганнарын. Сразу авылы берсендә аларны үлгәннәрне яртларына күмделәр дә куйдылар инде. Шинелләре, ниләре белән. Тормыш иптәше Таиф бабайга сугыш башланганда 14 яшь булган. Ну, авыр инде тормыш, сугыш вакытында да сугышта да авыр. Сугышта йөрмәгәннәргә дә авылда авыр булды бөтенләй. Шу хайваннар белән, шу атлар белән инде басуларыбызда җирләр төрдек, актык чәчтек. Бу әбинең Красноармейский китабы. Мин аны презентациягә куйдым. Оныклары Рәмис әби белән бабасына багышлап презентация әзерләгән. Аның белән татар малае бәйгесендә чыгыш ясаганда әле. Әби бабамның батырлыгы белән горурланам. Алар турында барысы да белергә тиеш ди егет. Мин өйгә кайтканда, алар һәрвакыт мине көтеп торалар.
Бабай белән икебез мәзәкләр укыйбыз, көләбез. Әби белән чәй эчәбез. Таиф бабай белән Мәрьям әбинең бергә яшәүләренә быел 60 ел була. Алар 3 бала, 8 онук һәм 2 онукчыклары өчен зур үрнәк. Айгөл Янусов, Максим Орлов, Яңалыклар. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. 8 мартка бүләк бәйрәм көнендә Чолы ТВ каналында «Будь здоров» тапшыруы яңа форматта чыгачак. Хатын-кызлар өчен иң яхшы бүләк үзең ясаган бүләк. Аны ничек иҗат итәргә Гүзәл Шихапова өйрәнеп кайтты. Татарстанның халық артисты Хания Фәрхи үр яңа концерт программасы белән 26 март Менделеевск, 27-се Нижнекамск, 28-нче, 29-нче март Ярчаллы Сара Садыкова исемендәге концерт залында. Артроз, остеохондроз, гипертония, варикоз. Болезней много, аппарат один. Алмак 01. Приобретайте Алмак на праздничные акции со скидкой 10% до 9 марта в аптеках Милфарм. Сеть АЗС Кускей поздравляет всех женщин с праздником 8 марта. Пусть первый подснежник подарит вам нежность, весеннее солнце подарит тепло, а мартовский ветер подарит надежду и счастье, и радость, и только добро. Сеть АЗС Кускей всегда с вами. Туры эфирда яңалыклар тапшыруы һәм без дәвам итәбез. Бүген шәһәрне яшелләндерүчеләр дә халыкара хатын-кызлар бәйрәмен билгеләде. Чаллы халкы өчен тюльпаннар үстерүчеләрнең үзләренә дә бүген чәчәкләр бүләк иттеләр. Бәйрәм уңаеннан шәһәр яшелләндерү хуҗалыгында сәламәтлек көнен оештырдылар. Хезмәткәрләр төрле спорт ярышларында катнашты. Гүзәл затлар физик яктан көчле булуын тагын бер тапкыр раслады. Ярышларда катнашучы хатын-кызларга кайчак 100 килограммга кадәр йөк күтәрергә туры килә. Үзебезне елына бер тапкыр гына хатын-кыз итеп хис итәбез ди алар шаяртып. Безнең эшебез бик авыр, ләкин мин уйлыйм, мактауга лаеклы дип. Без ник дигән вакытта шәһәрне һәр вакытта яшелләндерүдә, һәр вакытта чисталыкта тотуда, һәр вакытта газоннарны үзенең кирәклеккә җиткерүдә, шулай ук чәчәкләр утыртуда. Безнең эшебез физик эш. Чәчәкләр, чолпаннар подаритлар, правда, монда үзебез белән кулда түгел. Ну, приятно инде, конечно, күңелле, мотор, рәхәт. Шәһәр яшелләндерү хуҗалыгында эшләүче ир-атлар да гүзәл хезмәттәшләренең көчле икәненә ышана. Бәйгеләрдә хатын-кызлар ирләр белән бер дәрәҗәдә ярышты. Ярышларда авыраларны бик авыр, әнә бүген үзегез күрдегез, ничек безне җиңделәр алар. Ай-ай-ай. Ай-ай-ай, җиңәләр безне. Елына бер тапкыр мондый спартакиада үткәрү коллективта авыручылар санын киметүгә ярдәм иткән. Былтырга караганда менә 14%-ка киметтек без. Ел сайын күпмедер дәрәҗәдә кимеп бара. Хәзер бездә больничный алу модадан чыкты инде ул. Менә больничный алдым да яттым түгел. Сәламәтлек көне үзенә күрә зур эшләр сезонына әзерлектә тиздән хезмәткәрләр агачлар кисүгә, урамнарны чүпләрдән арындыруга, чәчәк түтәлләре утыртуга керешәчәк. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Гүзәл затларның сәламәтлеге турында Чаллы ТВ телеканалында эфирга чыгучы «Будь здоров» тапшыруы кайгырта. Программа хәзер яңа форматта булачак. Ул иштәлеге белән дә байды. Яңа рубрикалар барлыкка килде. Декорацияләр яңарды. Үзгәрешләр турында тулырак алдагы сюжетыбызда. Чаллы ТВ каналында эфирга чыгучы «Будь здоров» тапшыруына быел 10 ел тула. Юбилей уңаеннан җитәкчелек һәм алып баручылар тамашачыларга бүләк әзерләргә ниятләде. Алар аны программаның яңарышында күрәчәк. Хәзер Любовь Герасимовадан кала бирдә ак халатлы ир-ат алып баручылар да булачак. Бүген яңа форматта программаны беренче тапкыр төшерәләр. Шуңа күрә барысы да тиз генә килеп чыкмый. А красивые ноги – это здоровые ноги. Чаллы ТВдан чакыру алу белән Николай Зотов шунда ук программага килергә ризалашкан. Ул кеше сәламәтлеге турында барысын да белә дияргә була. Конечно, есть эмоции, но в основном... Әлбәттә, бераз дулкынланам, чөнки беренче тапкыр тапшыру алып баручысы буларак эшлим. Әмма бер нәрсәне яхшы беләм, программа кызык булачак. Чөнки без медиклар буларак халыкны нәрсә кызыксындырганын яхшы беләбез. Барысы да әйбәт булыр дип уйлыйм. Тамашачылар белән җанлы аралашу да дәвам итәчәк. Шулай ук йолдызлы рецептлар дип аталучы яңа сәхифәдә барлыкка килә. Без бу сәхифәдә катнашу өчен шәһәрдәге танылган кешеләрне чакырачакбыз. Алар үзләренең сәламәт яшәү рецептларын уртаклашачак. Яңа форматтагы тапшыруны 8 мартта көндезге сагат 11дә күреп булачак. Ләйсән Ханова, Константин Величко, Яңалыклар.
Гүзәл затларга нәрсә бүләк итәргә? Хатын-кызлар үзләре нинди бүләк көтә? Бу сорауны без бүген шәһәрдәшләребезгә бирдек. Иң беренче бүләк итеп беренче хатын-кызга бик приятный берләр чәчәк, аны игътибар итү, постоянно онытмаска. Шуның шулай булай. Я хотела получить духи. Надеюсь, мне муж мой подарит их. Кемне мөмкинлеге бар, шулар бүләкләр бирәләр. Мөмкинлеге булмаса, берничә булмый. Бүләк сайлый калсаң, кибетләрдә җаның ни тели шул бар. Шулай да якыннарны башкаларга охшамаган үзенчәлекле бүләк белән сөендерәсе килә. Безнең хәбәрчебез балалар иҗаты сараенда санаулы минутлар эчендә чәчәк ясарга өйрәнеп кайтты. Элек-электән безнең борынгы бабаларыбыз алдан кайтканда үзләренең сөйгән ярларына дару үләннәре алып кайта торган булган. Бәлки чәчәк бүләге итү гадәте нәкъ шушы заманнардан калгандыр. Әмма хәзер гади чәчәк белән хатын-кызны гаҗәпләндереп булмый. Нәкъ менә шуңа күрә дә без кул эшләре остасына мөрәҗәгать иттек. Без берничә минут эчендә җәй исе килеп тора торган чәчәк ясадык. Әлеге чәчәкләрне ясар өчен безгә менә шундый таякчыклар кирәк, киптерелгән кукуруз яфраклары, аларны кайнар суда бераз җебетеп алырга кирәк. Хәзер без кукуруз яфрагын алабыз да, аны шулай бөклибез һәм чәчәкнең тажын ясыйбыз. Хәзер безнең соңгы нокта чәчәкнең яфрагын ясыйбыз. Әлеге материал бик сыгылмалы, аны рәхәтләнеп борып та була, бөкләп тә була. Безнең чәчәгебез әзер, 2 сәгатьтән соң ул менә шушындый булачак. Тагы да матуррак булсын өчен аны тырнак буй торган лак белән өстеннән йөртеп чыгарга мөмкин. Мондый чәчәкне мәктәптә укучы малайлар, ир-егетләр дә, ир-атлар да ясый ала. Иң мөһиме, мондый розалар шинми, алар ясалма да түгел, истәлек булып озак еллар дәвамында куандырып торачак. Гүзәл Шихапова, Максим Орлов, яңалыклар. Шолы Курчак театрында да 8 март уңайынан хатын-кызларыбызны бүләк көтә. Гадәттәгечә артистлар иртәгә, ягъни шимбә көне әбиләр өчен бәйрәм оештыра. Бу көнне оныклары белән театрга килгән дәү әниләрне хөрмәтләячәкләр. Билетлар сатылып беткән инде. Әмма әниләр көненә билет алу мөмкинлеге бар әле. Ул 8 март көнендә оештырыла. Бу көнне кыз һәм уллары белән спектакль карарга килгән әниләрне артистлар бүләкләр белән каршы алачак. 8 март көнне әниләр бик күп котлау сүзләре ишетә. Аларны хезмәттәшләре дә, дуслары да тәбрикли. Әмма иң матур тәбрик сүзләре, әлбәттә, балаларның әйткән җылы сүзләре. Бәрәм булган бәрәм җыеп, бар дөнья килеп торсын. Әңгә бәрәмә икене, әчикелеп торсын, әчикелеп торсын. Күгәшеннәр гөрләшәләр, язгы кояш нурында. Алла җылы иң матур җыл, минемә ни турында. Нинди булган, нинди унган, ул һәр эштә, һәр кайда. Йомшак сүзе, күркәм үзе, нурлы йөзе елмая. Күрәсезме, букет итеп, алсу нурлар бәйләмен. Кояш көтле март айында, минемә ни бәйләмен. Язып куйдым, яна яу аккага, топтамагыз. Барлык ханым туташларны да якынлашып килүче 8 март бәйрәме белән тәбрик итәбез. Юлларыгыз күңелле үтсен, исән-имин булыгыз.